Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тамашачылар игътибарына чираттагы премьерасын тәкъдим итте. Сәйдәш йокысызлык дип аталган әлеге спектакль күренекле композиторның якты истәлегенә багышлана. Авторлары Луиза Янсуар һәм Резида Гарипова. Ул залдан утырып кына карый торган гадәти куелыш түгел, андый проектларны иммерсив яки лабиринт спектакль дип атыйлар. Һәм әлбәттә Сәйдәшнең үзенә кайтканда 30 елларда Салих Җамалетдин улына шулай ук НКВД тарафыннан нык эзәрлекләүләр күрсәтелә. Ул НКВД тузагына эләкмәс өчен бер көнне бер гаиләдә кунып, әнә шулай из бутап яшәргә мәҗбүр булган. Ул бар иде җирдә, ул бар иде миндә, без бар иде килдә. Күренекле композитор Салих Сәйдәшев тууына 120 ел. Шул уңайдан республикада 3 декабрьдән 16-сына кадәр искә алу чаралары оештырылды. Декаданың кульминациясе Тинчурин театрындагы премьера. Гадәти түгел, лабиринт спектакль. Тамаша барышында берничә локация алышына. Тамашачылар вакыйгаларны артистлар белән янәшә басып кичерә. Әлеге иҗади тәҗрибә авторлары Резида Гарипова һәм Луиза Янсуар. Әлеге спектакльне нибары 15 кеше генә карый ала. Артистлар тамашачыга караганда күбрәк. Бу махсус кирәкле атмосфера тудыру өчен эшләнелә. Бер залдан икенчесенә күчеп, театр кунаклары үткәннәргә, дөресрәге сюрреалистик дөньяга сәяхәт кыла. Бу хакта декорацияләр, Салих Сәйдәшевнең берничә шәхси һәм сихри музыка сөйли. Аны спектакль өчен махсус Джуно төркеме иҗат иткән. Монда бер күренештән 100 төрле уй булырга мөмкин. Шуңа күрә һәр кеше үзенең ничек итеп кичерешләр кичергәненә карап һәм ничек итеп шушы Сәйдәш белән Кәрим Тинчуринның биографиясын белүенә карап кичерешләр шуннан чыгып билгеләнергә тиеш була. Шуңа күрә безнең спектакль башланыр алдыннан Сәйдәшнең биографиясе сөйләнә. Салих Сәйдәш музееның хезмәткәрләре тулы бер экскурсия ясыйлар музейда дип әйтергә була. Безнең өчен ул эксперимент, үзенә күрә шундый сынау үтү, ничек без моны башкарып чыгарбыз дип. Һәм менә бу форма белән сюрреалистик рак шундый юнәлеш белән бергә кешенең җанын, күңелен һәм аның үз дәвре белән сөйләшүләрен, үз-үзе белән сөйләшүләрен, иҗат кешесенең бер туктаусыз менә үзе белән диалогларын бирүнең бик кулай юлы диеп без менә аның төшләре аша күрсәтүне таптык. Кайттым, әллә киттем, еллар төркем, узган әллә кая. Никтер. Музыка гына турында да әйтәсе килмәде. Безгә ничектер Сәйдәшев кем ул? Сәйдәшев безнең белән ничектер тәңгәл киләме юкмы? Безнең чорда Сәйдәшев туа аламы юкмы? Ни өчен туа алмый? Һәм нинди хәлләр моңа китерде? Ни өчен бүген без шундый без аны бик зарыгып көтәбез, әмма дә ләкин Сәйдәшевләр бүгенге көндә юк. Һәм менә минемчә бүгенге күрсәтелгән тарих дип әйтеп булмас инде моны. Бүгенге күрсәтелгән бер күренеш дип әйтеп булыр дөресрәге. Бу инде менә нәкъ бу сорауга җавап эзләү. Кызганыч, әллә инде бәхеткә спектакльне төшерү тыелган иде. Шуңа да без сезгә аның үзекләрен күрсәтә алмыйбыз. Сәйдәш йокысызлык спектаклен үзегез барып карагыз. Аның йокы, хыял лабиринтларын үтеп, кем ул Сәйдәш соравына җавап биреп карагыз. Алдан ук кызыклы мавыктыргыч сәяхәтегезгә хәерле юл теләп калабыз.